1 октябрьдә Улулар көне билдәләнә. Дөнья тоткаһы һәм яме, яшьтәрнең терәге, тәрбия үрнәге булган инәй улатайларны тап шу көндә без айрылса хөрмәт итәбез, рәхмәт сүзләре җиткерәбез. Ошо уңайдан безнең иҗади төркем Ялса авылында гомер кисерүсе Тәлигә инәйдә кунакта булып кайтты. Бүген ул үзенең 95 яшьлек алтын юбилейын билдәләй. Тәлигә Хайбулла кызын был истәлекле көн менән тәбрик итер өчен Иртүбәк авыл биләмәһе хакимиятеннән дә кунактар килгән ине. Авыл хакимияте башлыгы Закир Үзбәков район, республика башлыктарының һәм Россия президентының тәбрик хаттарын, бүләкләрен тапшырды. Хөрмәтле Тәлигә Хайбулла кызы, һезне күркәм юбилейгез 95 яшегез тулу айканлы ысын күңелдән тәбрик итәбез. Һез районыбызның данлыклы кызларының береһе. Бөтә гомерегез туган районыбызга намуслы хезмәт итүгә арналган. Һезнең гомер елдарыгыз бөек ватан хугышы һәм унан һуң авыр елдарга тап килде бит инде. Булмышыгыз менән һез изге күңелле, югары мәдәниятле кеше, җәмәгатьлек арасында ихтирамга лаек шәхес, ватансыл, эшлекле хатын-кыз гына түгел, якындарыгыз өчен ышанычлы терәк тәһез. Истәлекле юбилейгез уңаеннан һезгә ныклы сәламәтлек һәм именлек, күнмәс, дәрт һәм рух күтәренкелеге теләйем. Якындарыгызның күңел йылыһын һәм ихтирамын тоеп, гомерегезнең һәм мизгеленнән, һәр мизгеленнән ям табып яшәргә ясын һезгә. Гомерне бит йылдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Без теләйбез шатлык, бәхеттәр, юлдаш булһын һезгә картлыкта. Улы ихтирам менән Күгәрсен районы хакимияте башлыгы Марат Салимович Искужиндың менә ошондай һезгә улы ихтирамлы рәхмәт сүзләре һезгә. Йылы өстегездән һәр вакыт йылы китмәһен. Инәй бәләкәс кенә бүләк. Юрган мәллә. Ие, уны халык тора инәй. Хәзер. Тәлигә менә бәләкәс кенә бездән бүләк, балаларыгыз менән, балалар менән бергәләп ихтирам итеп, сәйисеп, күмәкләшеп, гөрләшеп утырырга булган. Яме, монда күстәнәс менән. Сак кына бездән бәләкәс, улы ихтирам менән. Тәлигә инәй безнең авыл хакимияте территориясында иң улы кешеләрнең бере булып тора, 95 яшь, уга җиткән әле безнең инәйләребез юк, ләкин дә калгандарга ла теләр инек, чтобы ошо яшькә итеп, ошондай матур итеп дөнья көтәргә. Инәйбез ысынлап та ул хугыш һәм тыл ветераны да. Шуңа карамастан ул әлеге вакытта ла матур итеп әле менә киленнәренә, үзенең оныкларына, үзенең балаларына әле үрнәк бирерлек әле матур итеп яшәйләр. Ысынлап та ул озак елдар безнең Сейтел колхозы элек булды көсле, шунда озак елдар эшләне, Будаугараны, Хыйыр һауда, шундай эшләр тагын да Сүгелдер утавында зур ихтирам менән эшләгән лаеклы инәйләребезнең береһе булып тора. Һәм дә әйткебез килә, инәйбез 95 яшь кенә түгел, 100 яшькә дә итһен. Уга ныклы һаулык, именлек теләйбез. Уның балалары килеп торалар, әлеге вакытта ошо 95 яшьтән җитүенә лә бер сәбәп или сер дип әйтергә була. Уның эргәһендә булган малае, килене, оныктары, матур итеп караулары, ихтирамнары аркасында да ошо инәйдең ошо яшькә җитүе бер улы ихтирамлы сәбәп дип уйлыйм инде. Шулай. Һәм дә имен һау бөтәбезгә лә шулай матур итеп шундый яшькә җитәргә ятһын тием. 2 яшеннән авыр хезмәт юлын башлаган Тәлигә инәй үсмер усырында фабрика, завод эшенә өйрәтү юлламаһы буенча Свердловск калаһына ибәрелә. Һуңыннан төрле шахта эшләрендә эшләй. Ошо аралыкта уның бер тугандары аслык афәтеннән кырыла.
Туган яктарына кайткан яшь кыз Күмертау калаһында эшкә төшә. Адак туган авылына кайтып, колхоз тормышында кайнап яшәй. Өс улын бер үзе аякка бастыра, башлы, күзле итә. Басакны безде üstte школда йөрнек һәйбәт укыттырды, biz кием вис таза, постоянно һәйбәт итеп караны бит безне. Нәйтеп, мал туар biz асараны хыйрла булды, арык кәзәһе, элек шул бер хыйрдан артык тормайларны бит. Шул матур безде карап үттерде, йортык булманы, пас икешәр костюмын школга йөрнек, таза йөртте безне. Бала сактан шуны бергә карап, ни китмәнем бер кайдала шул әдрәк кырда мырда йөрүштердем дә, ни Себердә кешеләрнең битендә. Шуны үзем бер үзем миңа кыен кайттыгас мен кайттым битендә. Шул да сих пор шул бергә ни инде. Бүгенге көндә улы һәм килененең кәңәшчесе булып яшәгән Тәлгә инәй етеш дөньяларга шөкер итә. Укытты миңа. Памятым элдәләшәп, элеккеләр без беләмен. Кайердә ниткән без моны укыган, без кайда барганмын. Сибиртовскийда булдым. Бузула. Мине бәләкәс дип кайтарабыз дип бәйле бригадир минде кемдер. Мен кайтмайым, яңгыз кайттым һәм мине туталар, утырталар дип кайтмадым. Документ бирәбез ди. Юк, кайтмайым дим. Күрдем инде һөйләп тә бетерлек түгел. Ана Сибиртовская ебәрмәсләр без ишле. Һез күмәк, бүтән ебәрәкәсе юк дип мине ебәрделәр. Килен бейем тупрагынан ярала дигән халык мәкале бар. 22 ел бейеме менән бергә тормыш көткән Сәлимә апай Тәгълә инәйнең кәңәшләренә таянып яшәй. Килен булып төшкәндә инде күп әйберләргә өйрәтте, рәхмәт. Мин үзе даяркы булгас, мине лә даяркы булып эшләдем. Бер гасанда да һин Уарының тип ятма килен дип әйтмәне, уарының һин утырып тор, юал итеп тор дип кайтуым ашарга бешерде, рәхмәт. Әллә тату яшәйбез. Рәхмәт инде, нимә дип әйтәбез, башка бер үзебездә юк. Тату яшәнек. Бергә бер нәймдә юк, үземдә юк. Әллә үзеңнең аңында, үзе йөрү аягында йөзгә итһен дип теләйбез инде. Ой, арыттым инде мин һездә дип әйтһәлә, без арыманык. Яшәһен генә инде. Әни инде характер ул тыныс булды. Бер гасанда ла нәйтмәй ул кешегә уйлап һөйләй ул. Үзе әйтә бит ул, мин уку эләкмәне, укыһам мин әллә гаерләрдә эшләрдем дип. Шуның өчен дә ул тыныс холклы булды инде. Әллә тыныс ул, өндәшмәй дә әйбәт. Сабыр булды, ике малайын ерләне бит инде шул вакытта ла сабыр. Әле бер малай үлгәненә быел 1 ел булды. Ике малайын да ерләне. Сабыр холклы булды инде. Хугыш елдарын, аслы косырын, авыр эш күргән инәй олатайдарга бүгенге тормышты күреп, рәхәтләнеп, куанып яшәргә генә кала. Хәзер яман рәхәт яшәгәне беләннәр. Без Стружка матраста яттык. Күткә йомшак булсын дигән булып. Стружкала ятар, тыз кидереп. Аныһы Күмертауда булды микән. Етешсезлек күп булды инде ул. Өстеңдә бер күлмәк булһа, шул. Күгәрсен районында яшәүсе барлык улы буын вәкилләрен ошо матур байрам менән ихлас күңелдән тәбрик итәбез.
Һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аҡ бәхеттәр, ҡояшлы иртәләр һәм имен тормош теләп ҡалабыҙ.